TV. Selam cemaat. Tağın min əli bu. İrke. Konsertlarga әзерләнеп йөргән арада bir нечә яңалык ишетеп алдым да сезгә сөйлим дип килдем. Сез карарга, кайнар яңалыкларны кабул итәргә әзер икән, мин башлыйм. Рафаэль һәм Динар Латыповларның тамашачылары өчен сөенче парлы дуэт үткәннәрдә калам җырына клип төшереп йөри. Эшеп, туңып беткәннәр, үзләре Хамман елмая. Клип TNT Production коллективы белән берлектә тормышка ашырыла икән. Рафаэль абый да, Дина апа да бик шат кебек күрәсең. Съемкалар шәп уза. Молодцы, сыкланам. Иҗади дәртегез сүнмәсен, сүрелмәсен. 27 сентябрь көнне Unix концертлар залында Татарча солянка проектының сезон ачылуына багышланган концерт узачак. Бөтен татар эстрадасы шунда булачак. Җырлыйлар да, бийләр дә, әле бүләкләр дә таратачаклар. Килерсез, кызу булыр. Музыкаль биеклек хит-парадының алып баручысы Рамил Шәрәфиев бу атнада туган көнен бәйрәм итте. Егеткә 25 яшь тулган. Юбилейын кайда ничек үткәргән икән, хәзер белербез. Дөрестән дә, Рамил Шәрәфиев, ягъни мин 25 яшымны тутырдым. Әлеге бәйрәмне мин туганнарым, дусларым белән бер тавын артында бәйрәм иттем. 25 яшь ул минем өчен ничектер яңа бер этапка күчү чоры кебек. Инде барлык тамашачыларга, барлык радио тыңлаучыларга рәхмәт әйтәсем килә. Күп кенә котлаулар кабул иттем, Instagram шелтәрендә, ВКонтакте һәм башка җирләрдә. Инде минем бердән-бер теләгем ул да булса, Татмос ТВ каналын карагыз һәм Татар радиосын тыңлагыз. Рәхмәт бик зур. Илназ Бахлар гаиләсендә сөенеш булырга тора кебек. Илназның хатыны Гүзәл Идрисова сторисында шундыйрак язма күрдем. Исегезгә төшерәм, Бахлар гаиләсендә 3 баһадир үсеп килә. Сорау да шуңа бәйле. Язылучысы аннан кыз бала алып кайтасызмы дип сораган. Әҗерче тагын малай булырдыр дип уйлыйм дип җавап кайтарган. Бу сорау каян барлыкка килгән? Ни өчен сораганнар? Гомумән, бу дөреслеккә туры киләме? Белмим. Гүзәлне күргәч, тулырак белешермен. Сезгә дә сөйләрмен. Татарстанның ат казанган артисты Филүс Кахиров операда катнашачак. Сер түгел, Филүснең тавышы Казаннан кычкырса, Уфага кадәр ишетелерлек. Моңы да бар. Шушы сәләтләрен күреп, мөгаен җырчыны операда уйнарга чакырганнардыр да. Сөембикә операсына әзерләнәбез. Минем беренче дебютым булачак. Бераз курку хисе дә бар, дип сөйләде ул. Булганнан бар да була диләр бит. Филүс, уңышлар. Дамир Зиннатуллинның репортажларын зарыгып көтәсез инде. Беләм, бүген ул сезне Башкортстанда яшәп, иҗат итүче Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар белән якыннанрак таныштырыр. Дуэтның үзенчәлеген, гаилә кыйммәтләрен һәм башка серләрен бергәләп чишик карыйбыз. Сәлам дуслар, шоу-биз тапшыру артистлар белән таныштыруны дәвам итә. Һәм инде бүген бездә кунакта Башкортстанда популяр булган, хәзер Татарстанны яулап алырга теләгән иҗади тандем Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар. Сәлам сезгә. Сәлам, Дамир. Сәлам, бир-бишне. Сәлам, дуслар. Сәлмесез, дуслар. Ничек килеп җиттегез, хәлләрегез ничек? Хәлләр Аллага шөкер. Без инде кичәү килеп кундык, чөнки яхшы кайфлар белән сезгә килеп, яхшы передачаларда шулай катнашасыбыз килде. Без инде бу шоу-биз тамашасын Башкортстанда бик яратып карыйбыз. Әлбәттә бу инде электән ниятебез бар иде. Менә Аллага шөкер, шушы көнгә килеп җиттек. Шуның өчен рәхмәтлебез. Дуслар, без Галиевлар гаиләсе белән пейнтбол уйнаячакбыз. Сез ишеткәнез бармы әлеге спорт төры белән? Бар, әлбәттә, ишеткән дә бар, күргәнем дә бар, уйнаганың менә юк. Уйнаган юк. Аның пулькалары каты төшә диләр. Куркмыйсызмы? Шулай менә, мин аны бик йомшак дип уйлыйм. Менә һәр сизәбез инде Алла берсә ярыймы, Ләйлә безгә әлбәттә. Күз күрер. Айса, дуслар, киттек, тикшереп карыйк. Дуслар, шулай итеп, безнең инструктор, ул да булса Александр, здравствуйте. Здравствуйте. Шулай итеп, дуслар, безнең ике команда булачак. Мин һәм Александр, һәм инде Рөстәм һәм Ләйлә. Мондай коралны күргән бармы?
Мондай коралны да әлбәттә шушы уеннарны телевидение аша чак кына читтәнрәк күреп үткәнем бар иде. Но тотып караганым юк иде. Александрға бик зур рәхмәт минем командада уйнаганың өчен. Рәхмәт. Нәтиҗәдә безнең Галиевлар җиңде. Күргәнегезчә минем маскага да эләктеләр. Молодцы. Ләкин бер тапкыр флагны мин алып киттем. Күрдегез, әйме? Без шулай афәрин. Ошадымы уен? Әлбәттә ошады. Яхшы зарядка, яхшы адреналин үзебезгә шулай билгеле. Бик охшады. Теге балачакта хыяллар, балачакта бер-берсе тавыш белән дип йөрсәк, монда инде чын рәвештә әлбәттә атыштык. Шариклары все на честность булды, дөрестлектә булды. Әлбәттә илебездә тынычлык булсын. Амин. Ләйлә авыртмадымы? Курыккан идең бит авыртырды. Курыкканым менә берәү эләкте, әзрәк авыртты, конечно. Ярар, массаж эшләрме кайткач. Ярый. Дуслар, шулай итеп хәзер инде әңгәмәне дәвам иттербез. Киттек алга. Дуслар, минем янәшендә Action Paintball клубының инструкторы Александр. Александр, расскажите, какие акции есть? Нинди акциялар бар? У нас акции проходят на студентов, то есть студенты приходят, играют по 350 рублей, в это входит амуниция, то есть полная игра и 100 шаров. Потом у нас есть акции на шары, то есть на покупку шаров, если вы покупаете не поштучно их, а коробкой, то есть идет скидка. Затем есть акции на день рождения, то есть на день рождения бывают акции, но это все нужно обговаривать по телефону, то есть вы звоните, узнаете все, звоните точнее, узнаете все и вам все расскажут. Все, да. Все акции, которые бывают разовые акции, бывают акции постоянные, то есть постоянные акции это студенты, которые могут играть по 350 рублей в будни. Рөстәм, Ләйлә, нинди яңалыкларыбыз бар, нәрсә белән шөгыльләнәсез? Безнең инде яңалыкларыбыз менә килдек сезгә. Шоу-биз тамашасына сезнең белән якыннан аралашасы килә. Сезнең телевидение аша без Татарстан тамашачыларыбызга аралашасыбыз килә. Үзебез белән таныштырасыбыз килә. Менә шул ниятләр белән. Нинди яңалыклар бар гомумән? Яңалыклардан да бар. Яңа җырлар эшлибез, клиплар төшердек, Аллага шөкер. Менә шушы яңа клипне әле менә бүгенге көндән TMTV каналында артабан дәвам итә, күрсәтеләчәк. Яңа клипыбыз бар. Һәм инде сызганып шундый чор җитте. Көз, эшкә тотыну, гастрольләр, җырлар. Менә шушы ният белән янып яшибез. TMTV Production белән төшерелгән клипны инде тәкъдим иттегез, күрдек, ул инде интернетта бар. Гомумән әлеге процесс турында сөйләп җибәрегез әле. Нәрсәсе белән ошады, гомумән нәрсә белән истә калды икән? Монда инде һәр бер эш вакыты җайга салынган. Менә бүген шунда, иртәгә шунда бик профессионал рәвештә эшлиләр. Режиссуры бик әйбәт эшли, операторлар бик яхшы эшли. Без инде һәр бер кадрны без инде карыйсыбыз килә, читтә ничек күренә икән дип без шунысы белән бик охшады, бик җайлы эшләү булды егетләр, кызлар белән. Шуның белән безгә бик охшады. Ә болай гомумән ничә клипыгыз бар? Безнең 7 клип. 7 клип. Соңгы клипыгыз башкаларга караганда яхшырак дип әйтә аласызмы? Азакы клип инде безнең Аллага шөкер яхшырак дип әйтә алам, чөнки элекке битне клиплар ансын да алама дип әйтмим, чөнки алар үз вакытында үзенчәлекле барыбер үз урынын алганнар иде. Ә менә монысы инде ничектер яңарак. Шуннан да бу клип моның бюджеты да зоррак булды. Ничә сум ул бюджет? Бюджет 100 меңнән әзер артыграк булгандыр. Әлбәттә бу клип шуның эчендә бәлки сыйфатлырак булгандыр.
Без бюджетка карап эшләнә бит инде бөтен нәрсәдә. Элегрәк төшергәннәр арзанрак. Сұрасалар менен юлларыңа алыр, бармы сенің ғашық бір ярың? Әллә кайдан сине сойлар идем, әйтер идем ул бит сине җаным. Мәхәббәттә барлык канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәндер. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйгәнгә. Башкортстанда сез популяр, сезне таныйлар, беләләр. Ни өчен алайса Татарстан эстрадасы үзенә тарта икәнсең? Без инде әлбәттә Башкортстанда без рәхмәтлебез Аллаһ Тәгаләгә. Аллаһка шөкер, бик матур итеп каршы алдылар, кабул иттеләр. Алкышлар белән, матур заллар белән тамашачыга рәхмәтлебез. Но инде без тагын да шу үзебезнең сәнгатебезне тагын да киңрәк өлкәгә чыгасыбыз килде. Әлбәттә сезнең татар шоу бизнесы аркылы бөтен татар халкы, татар башкорт халкы безнең алар белән танышып була якыннан. Сезнең шоу бизнес аша. Башкорт эстрадасы һәм Татарстан эстрадасы гомумән нәрсәсе белән аерыла? Эш факт. Монда инде беренчедән сәнгатькә бик мәхәббәт, хөрмәт зур. Үсеш бар елдан ел бер генә уровеньда тормый. Өченчедән инде мөмкинчелекләр зур. Татарстан эстрадасында танылыр өчен күбрәк акча кирәкме? Шуннан да шулаймы? Әлбәттә, монда бер теге үзеңнең талантың белән генә телим дигән сүзең белән генә чыгып булмый. Монда финанс кирәк, начальный база кирәк үзеңә. Теге урамнан гына да килеп кереп булмыйдыр. Буладыр бәлки, финанс якларын зур булса, ну нәрсәдер күрсәтер өчен, аңа еще что күрсәтер өчен әлбәттә финанс ягыда булса, әлбәттә була. Финанс кирәк, финанс күп кирәк. Татарстанда яулар өчен инде сез финанс ягын әзерләп килдегез, әйме? Әзерләнеп килдек. Моңа берничә ел килдек без әзерләнеп. Курку хисе юкмы? Синнән күп чыгымнар, тамашачы кабул итмәсә, килеп чыкмаса, шундый уйлар буламы? Була, әлбәттә, андый уйлар да була. Ну, ятып калганчы атып кал. Менә безнең максат ятып калганчы атып кал. Чөнки барыбер ниндидер һәрбер эшне эшлисең икән, аның барыбер результаты була ул. Результаты була. Но өметне үзмәскә кирәк, әлбәттә, өмет бар. Сезнең өчен рубрика "Мин сине беләм". Хәзер без Ләйләне җибәрәбез, чыгарып җибәрәбез моннан. Син, Рөстәм, безгә сорауларга җавап бирәсең. Анда сорауларга җавап биргәч, аннан соң да Ләйләне кайтарабыз, син чыгып торасың. Сорауларга җавап биргәч, икегез дә без инде тикшерәбез, анализбыз сезнең җавапларны. Аңлашылдымы? Ләйлә, зинһар өчен безне калдырып торасың. Рөстәмгә сораулар бирәсем килә. Рөстәм, сез Ләйлә белән кайда һәм кайчан таныштыгыз? Без Ләйлә белән таныштык Сабантуйда. Иртә таң белән әлбәттә таныштык. Без инде Сабантуйда миңа җырчы кыз кирәк иде. Кайчан? Бу 2010 елны. 2010 ел Сабантуйда. Аңлашылды. Беренче свиданиягыз кайда булды? Дөресен әйтәм, свидание безнең булмады. Свиданиелап алай йөреп булмады. Безнең менә шушылай безнең сәнгать таныштырды, шушы җыр таныштырды. Безнең инде бергә гастрольләр китте. Свиданиелар эшләп торырга вакыт булмады, Дамир. Сезнең гаиләдә кем баш? Мәсәлән, гастрольләргә киткәндә, гаилә эшендә кем баш? Основном теге мин үземә бөтен өйне алам. Кем күбрәк көнләшә? Юк бездә андый нәрсә. Җавабың аңлашылды. Кем күбрәк йоклый? Ләйлә, Кем беренче гафу үтенә? мин, Кем аркасында тавыш чыгарга мөмкин? минем. Гаилә бюджеты кемнең кесәсендә? Минем. Җавапларны истә калдырдык. Ләйлә, әйдә безнең яныбызга рәхим ит. Ләйлә, сиңа бары тик җавап бирергә кирәк минем сорауларга. Киттекме? Сез кайда һәм кайчан таныштыгыз? Без инде иртә белән Сабантуйга барганда таныштык. Кайчан? Җәй көне. Беренче свиданиягез кайда булды? Асын хәтерләмим. Концерттадыр инде, концертта без күп йөрмәдек. Беренче свидание концертта булды. Аңлашылды. Сезнең гаиләдә кем баш? Рөстәм.
Гаилә бюджеты кемнең кесәсендә? Рөстәмдә. Аңлашылды. Кем күбрәк көнләшә? Көнләшә. Алай безнең алай көнләшә дигән әйбер юк, чөнки без көне төне бергәбез. Сәбәпләр биргәнебез юк бер-беребезгә. Аңлашылды. Кем аркасында тавыш чыгарга мөмкин? Ой, төрлечә кулай инде. Кем аркасында? Рөстәм. Кем күбрәк йокларга ярата? Мин. Кем беренче гафу үтенә? Рөстәм. Рөстәм Ләйлә Галиевлар җавап бирделәр. Хәзер әйдәгез тиз генә анализны балабыз. Ул да булса, сез кайда һәм кайчан таныштыгыз? Сабан туйда, син әйттең җәй көне, син әйттең елын. Дөресен әйткәндә туры килде. Беренче свиданиегез кайда булды? Беренче свидание Рөстәм варианты буенча бер булмады, ә синдә концертта булды диде. Концерт. Сезнең гаиләдә кем баш? Монда сез икегез дә дөрес җавап бирдегез, Рөстәм. Кем күбрәк көнләшә? Икегез дә бердәм җавап бирдегез, көнләшү юк дидегез. Кем аркасында тавыш чыга? Рөстәм. Хәзер монда Рөстәмнең вакыты килеп җитте. Кем аркасында тавыш чыга? Кем күбрәк йоклый? Монда Ләйлә. Һәм инде кем беренче гафу үтенә? Рөстәм. Ләйлә күбрәк йокласа, Рөстәм тавыш чыгарырга мөмкин, Зираевтан дигәндә. Димәк инде Рөстәмнең характеры авыррак, әйме? Әйе, ул кызучан. Ул кызучан. Әз генә теге аның бөтен әйбере ул дева, ул бөтен әйбере по полочкам бара ди. Шул вакытта башланырга, шул вакытта шул кеше килеп җитәргә тиеш. И шул бәлки генә вакыт яктан ул нык нитә инде үзенә переживает инде. Сезнең һәрбер сорауга җавапларыгыз туры килде. Сез бер-берегезне яхшы аңлыйсыз икән. Котлыйм сезне. Не может быть. Ике кечкенә кызыгыз үсеп килә, сезнең иҗат белән кызыксыналармы? Тыңлыйлармы җырларыгызны, яраталармы? Ләйлә. Зур кызыбыз алай бик биргә ярата инде җырны бик аңлап бетерми дип әйтәсем килә. Бәлки инде музыканы ишетү белән минем җырларны, менә дуэт җырларында нитеп кушылып җырлый инде дип әйтәсем килә. Ул җырлаштыра да безнең бәләкәй микрофон күрсә сразу тартып ала, әнисенең расческаларын, әни бизәнеп утырганда аның белән бергә бизәнә, аны бизәндермәй калдырмасаң бетте. Концертларга үзебез белән алып барганыбыз бар. Бездән микрофон сорап елый торган бәлки инде. Белмим. Үскәч нәрсә кем булып китерләр, Алла бирсә. Гастрольләр вакытында кая кала кызларыгыз? Гастроль вакытында әле минем үземнең әнием карый. Ул ярдәм итә. Безгә Уфага килде, әлбәттә, бездә кунакта дисәк була, кунакта да түгелдер инде, балалар карый. Ну инде безнең балаларыбызны беренче кызыбызны да 5 елга якын нянька дип әйтәм урысча, бала караучы булды. Әле дә безнең тагын бер, Аллага шөкер, бик шәп апабыз бар. Худайның рәхмәте, тагын бер нянькабыз бар. Безнең 2 нянькабыз бар. Хәзер безнең минем теща да кушылса, бөтенләй рәхәт инде. Менә шуңа без сезнең белән иркенләп сөйләшеп утырабыз. Тәрбиячеләрегез бар, карап торучы кешеләрегез бар. 3нче бала артыннан барырга теләмисезме? 3нчегә әле вакыт юк, әле гастрольләр. Ходай ничек Ясса, ну Ләйләнең башта бик бар иде, әлбәттә. Мин теге малай артында да кулмадым, кыз артыннан да, ну Аллага шөкер, әле көндә канәгатьмен кызларым өчен, шуны әйтәсем килә. 3нчесе артыннан Ходай кушса барыбыз, Алла бирсә. Булганы сулар булганы, бер тынырга булганы, яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана. Тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Рөстәм һәм Ләйлә Галиевларның иҗаттан калган инде тагын башка бизнеслары бармы икән? Нәрсә белән шөгыльләнәсез? Юк, әлбәттә, юк. Башка бизнеста да йөгерсәң, бик сәнгать белән килеп чыкмыйдыр, әлбәттә. Ну инде безнең моңардан тыш инде шушы бары шул сәнгатькә кагышлы булса да, банкетлар, әлбәттә. Аллага шөкер, банкетлар, заказлар күп. Кеше мөрәҗәгать иткәч, ничек аларга отказ бирәсең? Рәхәтләнеп сине бит сорап алалар. Аның да бит вакыты бер генә. Сез кыйбатлы артистлармы икән? Ничә сумга чакырырга була сезне мәҗлесләргә? Мин әйтмим, теге арзанлы да, кыйбатлы да дип әйтмим. Без инде бер буш көнебез торганыбыз юк. Кем менә безне Инстаграмда тикшереп бара. Хаклар реальный. Башта без кешенең үзеннән сорыйбыз, сезнең үзегезнең нинди бюджетка расчет тотасыз. Безнең менә шушындый расчет
Аннары инде уртак бер фикергә киләбез дә, шул фикердә калабыз. Чөнки аларны да аңларга мөмкин. Но үзебезнең дә бәҗәтмибез, чөнки безнең анда вложениялар күп. Тиздән мин өйләнәм ди. Кыз таптым үземә, өйләнәм. Рөстәм Ләйлә Галиевлар үткәрегез әле зинһар. Ничә сумга төшер икән? Әйдәгез әле, әйтегез әле. Безнең инде үзебезнең Башкортстанда 40. Башкортстанда. Миңа ташлама буламы? Әлбәттә. Әлбәттә Дамир, чыннан шулай яшәмәсәң булмый, чөнки менә бит әле без сездә кунакта утырабыз, дөресен генә әйткәндә. Әлбәттә, андый нәрсәләр күп булды. Быел ТМТV премиясендә сез ел ташкыны номинациясендә җиңеп чыктыгыз. Мин беренчедән сезне котлыйм. Һәм инде искә төшереп китегез әле, нәрсә белән истә калды икән, нинди кызык моментлар булды сезгә гомумән әлеге премияда? Андагы инде бик зур дәрәҗәдә бик әзерлек бар иде, бик охшады безгә. Әлбәттә, без инде үзебез якыннан таныш булмаган артистлар белән дә, алар белән бер рәттән шушы кызыл келәмнән бит инде безне әлбәттә кызыл келәмнән каршы алалар. Шундый матур ощущениялар әлбәттә ул сине хисләндерә, ул сине канатландыра, үзеңне әзрәк йолдыз итеп тоясың. Шуның өчен бик охшады ул безгә. Охшады, рәхмәт. Ләйләгә нәрсә белән истә калды? Бөтенләй бер организовано дип әйтим икән, гримеркалар менә бездә бит алай бик юк кебек инде. Гримеркалар һәрберсенең исеме язылган, һәрберсен теге толкучка юк, һәрберсенең үзенең вакыты бар. Килеп алалар, китереп куялар, микрофон бирәләр, микрофонны алалар менә. Шул ягы виш организовано. Әлбәттә. Һәм инде артистлар һәрберсе дә менә бер-берсе белән аралаша ала. Булай бит инде без барыбыз да бергә аралашмыйбыз. Анда инде без барысы белән дә аралаштык. Барысы да бер тигез бер-беребезне күреп аралаштык. Шуның белән дә истә калды. Күп артистлар белән димәк аралашкансыз, кем истә калды? Кем белән җанлы аралашу булды? Кемне үзегез өчен яңа яктан ачтыгыз? Бер-ике артистны әйтегез. Без инде монда без менә Рамазановлар белән Фазлиевлар белән шунда ук без общиндә булдык. Рамазановлар белән, Хайретдиновлар белән парлар. Шуңа аралашу булды. Шул тиклем рәхәт булып китә. Ул аралашкач инде якыннан аралашкач уже син инде җылы карыйсың бер-береңә. Конкуренция гомумән сизелмәдеме сәхнә артында? Ничек сизеләме? Сизелә, әлбәттә, нишләп сизелмәсен. Бездә дә әйтәм бит, мин үземдә дә яшәрмим. Конкуренция, булар ничегрәк тә, без ничегрәк күренербез икән. Менә бер-береңнән тырышып нитергә бит инде. Лишь бы начар күренмәскә, лишь бы начар эшләмәскә, начар җырламаска, шундый нидә сизелә. Мин калганнарга караганда да бит инде ул сизелә. Мин теге как читтән, как психолог сымаграк күзәтәм. Ну, это нормальное явление. Буларга тиеш ул. Ләйлә, сезнең стилистларыгыз бармы? Образларны кем уйлап чыгара икән? Нәрсә дип әйтим? Менә минем бу кешем, тормыш, ул инде минем тормыш иптәшем дә. Әнә теге тормыш иптәшем дә, продюсерым да, стилистым да, чөнки ул менә образларында ул миңарга сөйли, менә шуны кисәк шулай була. Җырларында ул сөйли. Шуңа бик зур рәхмәтлеме. Шуңа мин теге әзергә генә йөрим дип әйтәсем килә. Шуңа ул костюмнар турында да ул бөтенесен каярта дип әйтәм. Күлмәкләргә килгәндә син бераз теге менә монсы миңа ошамый, тегесе ошамый дип шулай бераз характерыңны белдереп аласыңмы? Әйе, магазиннан фәлән алганда, электриктергәндә ничектер миңа күңелемә ятып бетми инде менә. Мондай әйбер алганда да күңелемә ятып бетми. Висы, менә чыннан да мин бер төрле күлмәк алып, Рөстәм миңа икенче күлмәк алса, чыннан да соңгыдан инде Рөстәмнең күлмәге, Рөстәмнең тәкъдим иткән күлмәге ныграк, матуррак, ныграк, эффектнерак булып чыга. Рөстәм белә инде, матур күлмәкләрне сайлый ала. Юк, бу бер караганнан ояттыр да, егет кешегә мондый нәрсә кирәкмидер дә. Ну, нәрсә шәтти, минем натура шундый әйме. Мин бөтен нәрсәне үз контроль системында тоттым инде, әлдә тотам, поэтому шуның өчен рәхмәт Ләйлә тыңлаганыңа, ну, иногда тыңлашмый да, иногда караша да, шуннан күрә клипта. Матурым дөрес әйткәнсең икән. Ну, иногда әйтми дә ул. Ну, мин әйтәм, күрдеңме, Ләйлә, ничек матур чыккан, әй шул дип куям. Шуннан да туры килә менә шулай. Стилистларыбыз юк, но һәрбер артист өстендә стилист эшләргә тиеш әлбәттә. Стилисты булырга тиеш, менеджеры булырга тиеш, продюсеры булырга тиеш, администраторлар булырга тиеш. Менә шушы нәрсәләрне без инде үз өстебезгә алганбыз. Ничек бар, шулай үзебез тартабыз. Ну, Аллага шөкер, бүгенге көнгә тиклем ничек бар, шулай килеп чыкты. Чыга, Аллага шөкер. Ну, артабан шушы стилистлар, продюсерлар, администраторлар булса бик яхшы булыр. Кулга кул тотынып, гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, син
Senin күзләр минем күзләрдән Кулга кул тотынып Гомер юлын Үтәбез без гомергә бергә Минем гашык күзләр синең күздән Синең күзләр минем күзләрдән Хәзерге мезгилдә татар эстрадасында кем беренче урында икән? Татар эстрадасында җыр өлкәсендә. Ну, әлеге көндә менә Элвин Грей, Фирдус, Әнвәр Нургалиев, Рифат Зарипов, бик яратам аның тоже репертуарын бик яратам, бик хөрмәт итәм. Парлы артистлардан Ризат Рамазановлар, Уразовлар. Ну, күп инде сана Үзегезне нигәдер кертмәдегез? Сіз бит сорадыгыз, сорау бирдегез. Үзегездән ничегрәк дип. Без инде мин әйтә алмыйм. Моңа инде халык үзе әйтергә тиеш. Ничә елдан иң беренче рәттә булырсыз икән? Мин уйлавымча, Аны без әйтә алмыйбыз, аны бер Ходай гына белә. Рөстәмнең җавабы әзер иде инде. Алла бирсә 2 ел максимум дип әйтегез, 2 ел максимум Алла бирсә. Бирсен Ходай. Менә әйтегез әле дөресен, барысы да җиңел генә бармыйдыр инде, әйме? Авыр чаклар буладыр. Кайчан була икән андый авыр чаклар? Авыр чаклар әле мин әйтә алмас идем теге җиңел чаклар дип. Авыр чакларны үткәрдек без. Әле дә башта шул тауга менгәндә авыр бит. Тауга менгәндә авыр әлбәттә. Ну менеп җиткәч рәхәтләнеп анда тигезлек китә. Шуның өчен кайда ынтылышыны карасаң, аны уйламыйсың син авырлыкларын. Сезнең өчен, сезнең дуэт өчен иң авыр чак, иң авыр момент кайчан булды? Искә төшереп китегез әле. Булдымы ул гомумән? Дуэт өчен, җырлар өчен авыр чак булды башлангыч мәлләрне, финанс мәсьәләсе әйбәттән түгел иде, финанс авыр иде. Без инде һәм инде бу тамашаларны оештырырга, ну безнең барысы да җайлы гына китте шуннан. Безнең барысы да җайлы гына китте. Концертлар китте, Аллага шөкер, банкетлар китте. Менә бер-берсенә үрелеп китте дә барды. Менә чак кына тырышлык бирсәң, бөтен әйбергә шул икән. Татарстанда сезнең концертларыгыз бар, гастроль графигына кертелгән. Димәк, инде тәвәккәлләп чыгарга булды, займа? Әлбәттә, тәвәккәлләп чыгарга без инде башта берничә районны гына алырга булдык. Чөнки сразу бүтән районнарга дип кем әле сине көтеп тора. Шуның өчен без берничә районны алырга булдык. Һәм инде Алла бирсә, әгәр дә кармак салып карарга балык эләксә, димәк монда балыкка йөрергә була. Нинди районнар икән? Безнең инде шул 8-нән 24-нә тикне Алла бирсә, безнең Лениногорск 8-9 Актаныш, 10 Сарман, 11 Азнакай, 15 Арча, 16 Балтач, 17 Кукмара, Әтнә, 18 22 Ютазы, 23 Чистай һәм 24 Новочишминск Алла бирсә. Шушы районнарда Алла бирсә афишларыбыз анда, билетлар сатуда. Безнең программа әзер, атлар җигелгән. Казанда инде Алла бирсә 4 март филармония, 5 март Шаллы. Һәм бүтән районнар Алла бирсә. Көтеп калабыз дуслар. Дуслар, шулай итеп Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар концертына рәхим итегез. Сез бер-берегезгә яратам дип, хисләргә бирелеп яшәйтәсезме? Алай бик мәшәкатьләнеп торганыбыз юк. Ну барда мин ишарак әйтәм. Нинди сүзләр белән эндәшергә яратасыз бер-берегезгә? Мин моторым дим. Мин җаным дим, ачу килгәндә Рөстәм дим. Мин Ләйлушка. Ачу килгәндәме? Ачу килгәндә мин теге тәтиләнә башладым, ой, маймыл дип тә куям мин аңа. Маймылланып китсә күбрәк артык. Тавыш чыгу дигәндәй, әрләшүгә килгәндә буламы андый моментлар? Безнең ораларда төрле чаклар бар. Әрләшүләр дә әлбәттә, яраклашулар да, үпкәләү чаклары да бар, әлбәттә. Төрле чаклар була. Менә үпкәләп ничә көн максималь сөйләшмәгән вакыт кайчан булды? Бер көн юк җитеп бетәлми. Мин беренче киләм. Бер көн, 2 көн, чөнки сөйләшмичә булмый, эшләргә кирәк, ничектер барыбер балалар турында сөйләшергә кирәк. Рөстәм кирәк. Рөстәм кирәк, акча кирәк. Аена ничә сум акча эшлисез? Анысы мин сер итеп кенә калдырам инде. Нинди чыгымнар талап ителә, шундый ук керемнәр керә. Аллага шөкер, теге керем кергәч, чыгымы да бар, шуның өчен җитәрлек. Ләйлә, син моторлык салонына йөрисең дип уйлыйм. Үзеңне карыйсыңдыр. Үзеңне карарга ничә сум акча китә икән?
Алай гына Мен үзең генә карыйсыңмы яисә йөрмисеңме син моторлы салонына? моторлы салона йөрим инде, массаж кебек әйберләргә мин андый мондай укуллар казатып йөргәнем юк. Андыйга минем вакытым да юк. Мен инде более массаж белән, шундый әйберләр белән генә үз-үземне тотам. Ну, миңа әйтә ул, менә укуллар шулай эшләтәләр, теге шулай әйтә бит, бу шулай әйтә бит. Ләйлә, ашыкма, мин әйтәм. Аны син бит әле яшьлегең белән мотор. Нигә син бу яшеңнән үк шундый укуллар кирәктер дип. Әлбәттә, естественно булса моторрак бит. Менә мин иртә таңнан Ләйләне яратам, бизәнмәгән килеш. Бер тик, мин аны помада сөрткән күрә алмыйм. Мин даже сәхнәдә елмаеп җырлап торсам да, помадасын буялган булса, мин аны күрә алмыйм. Чөнки ул артык. Пластик операцияларга килгәндә. Вакыты җиткәч дип әйттең син, әйме? Вакыты җиткәч пластик операцияларга син каршы килмисең. Если талап ителсә генә, Юк инде, чөнки без бит артист халкы булгач ул безнең битне теге иң беренче битне камерада безнең бит ул яхшы булырга тиеш, матур булырга тиеш. Ләйлүшкәнең 60 яшьтә дә 18 яшьлек булып йөрисе килә инде. Инде хәзер әкрен генә безнең әңгәмә ахырына якынлаша. Сезнең белән аралаштык. Хәзер инде безнең тамашачыларга мөрәҗәгать итәргә була. Теләкләрегезне җиткерегез. Кадерле тамашачылар, без инде сезгә буш кулы белән чыкмадык, чыннан да менә шушы җырларыбыз сезгә сезнең тормышларыгызда тагын да дәрт истәсен иде, шушы җырларыбыз аша сезнең белән җылы мөнәсәбәттә буласыбыз килә. Рәхмәт. Без сез дип эшлибез, без сез дип янабыз, җырлыйбыз. Алда көннәрдә дә бергә матур итеп яшәргәсен. Дуслар, кылак рубрикасы. Хәзер без инде Рөстәмгә кылакчыкны кидерттек. Мин музыканы кабызып җибәрәм. Син безне ишетмәскә тиеш, тикшереп карыйк әле. Ишетеләме? Ишетелми. Ишетелмәдеме? Юк. Ләйләгә бирәбез сүзләрне. Әлеге сүзләрне Ләйлә сиңа әйтәчәк. Һәм инде син әлеге сүзләрне әйтеп барырга тиеш булачаксың. Нинди вариантларың бар ая? Аңлашылдымы? Син аңлашылды? Аңлашылды? Хәзер китәбез. Бу уенда дуслар шуны әйтергә кирәк. Сәхнә белән бәйле сүзләр. Сәхнә белән бәйле сүзләрне Ләйлә сиңа әйтә, син белергә тиеш. Нинди сүз икән? Дискотека. Синтезатор. Дискотека. Син артист. Дискотека. Дискотека. Нәрсә? Дискотека. Реклама. Җырлама. Реклама. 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 Да, молодец. Ой! Студия. Студия. Юк. Студия. Син кычкырып әйт. Ну, кычкырам бит мин. Давай. Студия. Ничек? Студия. Суслик түшті. Интервью. Телефон. Интервью. Интервью. Грейпфрут. Интервью. Интервью. Молодец. Молодец. Микрофон. Микрофон. Молодец. Аранжировка. Аранжировка. Молодец. Бию. Петух. Бию. Перекур. Бию. Бегу. Бию. Миндус. Бию. Бию. Перекур. Бию. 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 Молодец. Дуслар, шулай итеп Ләйлә әйткән сүзләрне Рөстәм күбесен белде. Хәзер инде алмашынабыз. Һәм инде Рөстәм хәзер сүзләрне әйтәчәк, сиңа инде белергә кирәк булачак. Сәхнә. Сәхнә. Сәгать. Сәхнә. Сәхнә. Молодец. Дуэт. Дуэт. Нәрсәгә? Дуэт. Дуэт. Менә монда кара. Дуэт. Дуэт.
Дуат. Дуэт. Дуэт. О, молодец. Салават. Салават. Молодец. Фонограмма. Панорама. Фонограмма. Фонограмма. Молодец. Ротация. Ротация. Рот. Тация. Ротация. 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 Во, молодец. Томашащи. Ромашка. Томашащи. Тамаша. Томашащи. Тамашачы. Молодец. Премия. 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 О, премия. Премия. Клип. Клип. И Клип. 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 Молодец. Достар, шулай айтып құлақ ойыны ақырына яқлашты. Рахмет визір. Рахмат өзіңізге, бик қызыклы екен. Мұны біз ғаиледе де қолданырға керек. Балалар белән буш вакытларда Алла берсә дип үземә шундый максат куйдым. Рахмат. Достар, шоу-біз тапшыруында бүгін қонақта Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар иде. Алар белән аралаштык, серләрен белдек һәм инде гомумән үзләренә ошагандыр дип уйлыйбыз. Атышып карадык. О, шәп булды, әлбәттә. Рәхмәт шушындый тамашага чакырганыгыз өчен. Шоу-біз тамашасына, шушы шоу-біз тамашасында бездән бәлки генә бер шоу итеп кабул итеп алыгыз шушы тамашаны. Амин. Бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Достар, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Пока-пока. Бүгінгі яңалыкларым бітті. Шоу-біз. Біз татар эстрада турында барысын да біләбіз. Шуңа күрә күзәтеп барыгыз. Әминем әле концертларга әзерләнәсем бар. Сезне дә көтеп калам. Билетлар инде бетеп килә. Ашыгыгыз. Пока.